الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Бөтен галәмнәрне тәрбияләп, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Дәресебезне дәвам итәбез. Бу инде безнең җәмәгать Рамазан аеның дәресләре. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы вәгазьләребездән сөйләүченең үзенә дә һәм тыңлаучыларыбызга да, караучыларыбызга да шушы алган дәресләр белән гамәл кылып, җиренә җиткереп, тормышыбызда кулланып яшәүләрне насыйп итсә иде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Бу безнең җәмәгать иң зур бурычыбыз, иң зур кыямәт көнендә соралачак безнең соравыбыз, соралуыбыз шушының хакында булачак. Бүген, җәмәгать, мин сезгә Әхкаф сүрәсенең 15нче аятенең тәфсирен сөйләп аңлатмакчы булам. Бу җәмәгать һәр барчаларыбыз өчен дә бик нык кирәкле аят. Бигрәк тә безнең 40 яшьтән узган мөэмин мөселманнар өчен. 40 яшьтән узган булсак, 40 яшькә җиткән булсак, без бу аятьтәге, бу аятьтәге доганы бөтенебез дә өйрәнергә тиеш. Өйрәнергә тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгалә 40 яшькә җиткәннән соң менә шушы аятьтәге доганы кылырга куша. Бу ирләргә дә һәм шулай ук хатын-кызларга да гомум барысына да кирәкле булган дога. Шушы аятьне укыганчыга хәтле һәм шушы доганы укыганчыга хәтле сезгә шушы аять белән бәйле булган бер кыйссаны сөйләмәкче булам. Кыйсса дигән сүз инде ул булган хәл. Урысча әйткән вакытта ул рассказ. Ягъни каядыр булган хәлне сөйләү. Бу кыйсса бер кыз бала хакында. Ул кыз мәдрәсәдә Коръән ятлый. Коръән укый торган булган һәм Коръәнне ятлый һәм укытучысы менә шушы Әхкаф сүрәсен биргән ятларга. Әхкаф сүрәсе сен укыган вакытта, ятлаган вакытта инде шушы кыз шушы аятькә юлыккан. 15 нче аять. Өенә кайтканнан соң әтисе янына килеп, әти дигән, сиңа ничә яшь дип сораган. Әтисе бу сорауга әзрәк гаҗәпләнебрәк Кызыннан сораган, Ә ник сиңа минем яшем? диеп сораган. Син миңа әйт, ничә яшь сиңа? Аннары соң ник сораганымны әйтәм, дигән. 44 дип әйтәйек, әйткән хат, әтисе. 44 яшь. Алай булса, син шушы яшеңдә Бер доганы кылырга тиеш. Син ул доганы беләсеңме? дип сораган кызы. Бу әти кеше инде, әлбәттә, белмәгән ул доганы. Һәм миңа ул доганы өйрәт әле, әйт әле дип сорагач, баштан миңа ул доганы өйрәтәм, башка бер бүләк бир. Берәр нәрсә алып бир, бүләк бир, аннары соң мин сиңа ул доганы өйрәтәм, дигән. Ярар, сиңа нәрсә теләсәң, шуны бирәм. Ул доганы өйрәт дигәч, менә шушы доганы укыган, Әхкаф сүрәсенең унбишенче аять, аятьтәге доганы укыган. Рабби, әүзигъни ән әшкура нигъмәтәкәлләти ән'амтә галәйя вә галә вәлидәйя вә ән әгъмәлә салихан тардаһ вә аслих ли фи зуррияти инни тубту иләйкә вә инни минәл муслимин. Менә ул шушы дога, унбишенче аять. Һәм шушы кыз бала әйтә икән, безнең укытучыбыз әйтте, укытучысы әйткән, минем әтием бу доганы 20 елдан артык кыла инде, әтисе, ул укытучының әтисе 60 яшьтән узган булган инде, 20 елдан артык кыла. Балаларга мөрәҗәгать итеп әйтә хәзер, әгәр дә сез әтиләрегезне, әниләрегезне яратсагыз, аларга кайтып, бу доганы өйрәтегез, дип әйтте, ди. Эй, әтием, мин сине бик нык яратам, шуның өчен мин сиңа шушы доганы өйрәтәм, дип әйткән кыз. Әтисе бик нык шатланып, кызының маңгаеннан үбеп, анарга үзе вәгъдә иткән бүләкне акчалата бүләк бирә. Һәм кызы шул арада тиз генә кәгазь белән каләм алып, кәгазьгә шушы доганы язып, әтисенә бирә. Һәм әтисенә әйтә, Әтием, шушы кәгазьне, шушы доганы үзеңнең кошелегыңа салып куй, акчаңны алырга чыгарган саен шушы доганы өйрән, ятла, дигән. Һәм бераз вакыт узган, һәм бу кыз бер вакытны килеп сораган, әти, теге доганың хәле ничек, дип сораган. Әле ул өйрәнмәгән булган аны, әлбәттә. Ләкин ятлыйм дигән һәм шуннан соң инде бу әти кеше оялгач, ояла, кызы Коръән ятлый, догалар язып бирә, шушындый матур иттереп шушындый сораулар бирә. Әтисе шуннан соң бу доганы ятлаган, җәмәгать. Бу дога ну авыр, авыр түгел. Җәмәгать, моны өйрәнергә кирәк һәрберебезгә. Моның мәгънәсе шундый олы, мәгънәсе шундый олы. 40 яшькә җиткәннән соң, җәмәгать инде кешенең акылга утырып, җитлегеп, чыныгып беткән вакыты. Пәйгамбәрләрнең барысына да җәмәгать 40 яшьтән соң пәйгамбәрлек килгән. Гайсә галәйһиссәламнән кала бөтен пәйгамбәрләргә дә 40 яшеннән соң килгән пәйгамбәрлек. Бу нәрсәнедер аңлата. Шуның өчен җәмәгать, әгәр дә кемгә дә булса, 40 яшькә хәтле теләсә ничек халык әйтмешли, трай тибеп, теләсә нәрсә эшләп йөрергә ярый дигән сүз түгел, ләкин җәмәгать инде 40 яшьтән соң син инде ныклап тәүбәгә килергә тиешле буласың. Ягъни үзеңнең тормышың хакында уйланырга. Җәмәгать, инде уртага барып җит, уртасына җиткәнбез. Инде бит хәзер тауның башына менәсең. Ана уртасына җиткәч бит инде аннары өстенә менеп җиткәч, аннары аска таба тәгәрергә бөтенебезгә, бөтенебезнең язмышы шул. Шуңа күрә без бу доганы, җәмәгать, өйрәнергә тиешлебез, укырга тиешлебез. Ничек дип дога кылабыз? Ничек дип дога кылабыз? Рабби дип башлана. Эй Раббым! Эй Раббым, мине үзеңә шөкер итәргә илһамландыр. Әүзигъни, минем күңелемә салып куй сиңа шөкер итүне. Шөкер итүне, сиңа һәрвакытта шөкер итүне минем күңелемә сал, Раббым. Нәрсәләргә шөкер итәргә? Нигъмәтәкәлләти әнгамтә галәйя. Миңа биргән бөтен нигъмәтләреңә. Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән шундый зур нигъмәтләре. Без аларны санап бетерә алмыйбыз, хәтта үзебезнең тәнебездә булган нигъмәтләрне генә дә. Үзебезнең тәнебездә булган нигъмәтләрне, күз нигъмәтен, колак нигъмәтен, ишетү нигъмәтен, тел нигъмәтен, тешләрнең нигъмәтен, тәм тату нигъмәтен, Ашарга җыенган вакытта авызыбызга җыела торган сыекча селәгәйләрнең нигъмәтен, йоту нигъмәтен, кулларыбыз белән тоту нигъмәтен, аякларыбызның йөрү нигъмәтен, ис сизү нигъмәтен, без боларны берсен дә уйламыйбыз, бу безнең көндәлек тормышыбызда шулай дәвам итә. Аллаһ Тәгаләгә әйтәбез, Әй Раббым, Сиңа шөкер итәргә, нигъмәтләреңә шөкер итәргә калебемә сал, диеп сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән. Менә, җәмәгать, бер кеше утыра, ике кулы юк, ике кулы төбеннән үк юк. Менә без шушы кулыбыз белән көн саен кулланабыз. Шушы кулларыбыз белән битләребезне юабыз. Кашыкны тотабыз, ризыкны кабабыз. Шушы кулларыбыз белән киемнәребезне юабыз. Өстебезне юабыз. Һәм инде мин башкаларны, җәмәгать, әйтеп тормыйм, чөнки, күз алдына китерегез, шушы кулы төбеннән үк булмаган кеше ничек ризыкны каба? Ничек иттереп ул битен юарга тиеш? Җәмәгать, кулларыбызны күтәреп дога кылып, әй бит. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз шушы кулларыбыз белән. Шушы кулларыбыз белән изге гамәлләрне кылабыз. Әгәр дә шушы кулың булмаса, нәрсә эшли аласың? Аны җәмәгать берничек тә сатып алып булмый. Күз нигъмәтләр, нигъмәте. Иге-чиге булмаган нигъмәтләр. Менә шушы җәмәгать баш эчендә безнең өч төрле сыекча гына бар. Беренчесе, менә монда өстә, күзебездә күз яше. Ул тозлы. Ул 70 градуска хәтле чыдый торган сыекча. 70 градус салкынга хәтле чыдый торган сыекча күзебездә. Җир йөзендә 70 градустан да артык салкын булмый. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән шушы күз эченә, без аны белмибез ничек итеп салынганлыгын да хәтта, Аллаһ Тәгалә безгә туңмый торган сыекча салган. Машинага сала торган антифризлар шикелле, незамерзайкалар шикелле. Нигъмәт! Без аларны белмибез дә, уйламыйбыз да хәтта. Монда борын эчендә бар. Борын эчендә үзенә күрә сыекча. Безнең борын суы дип әйтәбез инде. Шулай ук шушында безнең микроблар кермәсен өчен саклап тора торган, микробларны үтерә торган сыекча. Ә авызыбызда төче булган ризыкны чәйнәргә ярдәм итә торган сыекча. Менә без, җәмәгать, күрдек тәмле генә ризыкны, күрдек кенә түгел, хәтта тәмле исне сизгәннән соң, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә ничек иттереп яралткан Ис сизү нигъмәтен һәм күз белән карау нигъмәтен һәм шушы ризыкны күргәннән соң, аның турында уйлаганнан соң инде без ризыкны кабул итәргә әзерләнә башлыйбыз, авыз эчебезгә селәгәйләр чыга. Без моны үзебез әзерләмибез. Бу нигъмәт. Аллаһ Тәгалә шуның өчен әйтергә куша, акылга утырдың бит инде син, кырыкка җиттең бит инде, ди. Кырыкка җиттең бит инде, ди, әзрәк барачак урыныңны уйла инде, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Аны бит Аллаһ Тәгалә үзе өйрәтә. Рабби әүзи'ни ән әшкура нигъмәтәкәлләти ән'амтә аләйя. Миңа биргән нигъмәтләреңә, миңа биргән нигъмәтләреңә шөкер итүне күңелемә сал, Раббым, дип сорарга куша. Кайбер кеше шөкер ит диясең дә, нәрсәгә шөкер итим соң, ди. Нәрсәгә шөкер итим соң, ди. Әнә тегеләр ничек яши, әнә болар ничек яши, нинди коттеджларда торалар, нинди машиналарда йөриләр, ди. Акчалары, ди, муеннан, ди. Нәрсәгә шөкер итим ди? Җәмәгать үзенең Аллаһ Тәгалә биргән нинди зур нигъмәтләр эчендә яшәгәнлеген оныта бу бәндә. Беркая да сатылмый торган нигъмәтләр ул кешедә. Ләкин нәрсәгә шөкер итим соң дип, Аллаһ Тәгаләгә көферлек кыла. Көфер, көферлек ул җәмәгать шөкернең капма-каршысы. Яки кеше шөкер итә, яки көферлек кыла. Ничек иттереп көферлек кылабыз? Һаман җитми. Һаман җитми. Миңа Аллаһ Тәгалә бирми. Мин үзем табам. Бу әйберләрне үзем таптым, үзем эшләдем, үзем тырыш, үземнең тырышлыгым белән таптым. Әлбәттә, син эшләгәнсеңдер, ләкин син Аллаһ Тәгалә биргән куллар, аяклар белән эшлисең. Мәсәлән, әгәр дә синең ике дипломың бар, ике кызыл дипломың бар, мәсәлән. Ике вузны бетергән. Доктор дәрәҗәсен алгансың хәтта. Яки кандидат наук ниндидер. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә синең башыңнан акылыңны алса, акылыңны, кайсы базарларда аны саталар? Кайсы аны клиникаларда саталар? Ничә миллион долларга ул акылны? Беркем дә сата алмый. Аллаһ Тәгалә биргән аны акылны. Һәм карагыз, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә нинди зур нигъмәтләр биргән безгә. Акыл нигъмәте. Хәтер нигъмәте бар, хәтер, память, хәтер. Карагыз, әгәр дә кешенең башыннан акылы чыгып китсә, башыннан акылы чыгып китсә, без бит инде акылсыз кешеләрне күргәнебез бар. Аны нинди генә матур иттереп киендерсәң дә, аның акылсыз икәнлеген күреп була, чөнки анарда Аллаһ Тәгалә биргән иң зур нигъмәт, акыл нигъмәте юк. Син шөкер ит шушы нигъмәткә. Үзем тырыштым, үзем таптым димә. Моны Карун әйткән, Карун, Муса пәйгамбәр вакытында яшәгән Карун әйткән. Иннәмә утитуху аля гыйльмин гинди, дигән. Мин үземнең тырышлыгым аркасында, гыйлемем аркасында таптым байлыкны. Миңа беркем дә китереп бирмәде, дигән. Бүгенгесе көндә дә әзрәк баеп киткән кешеләр Мин үз тырышлыгым белән таптым. Түбәннән күтәрелдем, миңа беркем дә бирмәде. Алла да бирмәде, мулла да бирмәде, беркем дә үзем таптым, ди. Бу җәмәгать көферлек дип атала. Ән'амтә аләйя, аннары соң әти-әниемә биргән нигъмәтләреңне, Шуның аларга, әти-әниемә биргән нигъмәтләрең өчен шөкер итәргә күңелемә сал. Чөнки Аллаһ Тәгалә әти-әниләребезгә безнең биргән һәм безне дә аларга биргән һәм безне алар тәрбия кылганнар. Аларга да Аллаһ Тәгалә үзенең нигъмәтләрен биргән. Һәм шуның өчен әти-әниләребезгә Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләр өчен дә Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, шөкер итүне күңелемә сал дип. Ә җәмәгать, шөкер итү нәрсә соң ул дип сорарга кирәк. Нәрсә ул шөкер итү? Урамнан барасың, ничек хәлләр? Ул әйтә, Аллага шөкер, ди. Авызында тәмәкесе. Әзрәк капкан. Аллага шөкер, ди. Намаз укыйсыңмы? Юк. Картайгач. Ураза тотасыңмы? Нинди ураза, мин ачка үләм, хәлем бетә. Садака биргәнең бармы? Үземә дә юк. Ягъни, ничек шөкер итә бу бәндә? Аллаһ Тәгалә шөкер итәргә миңа калебемә сал, күңелемә сал дип сорарга куша. Галимнәр әйтәләр, шөкер итү ул Аллага шөкер дип әйтү түгел. Әлбәттә, әйтергә ярый инде онын, Аллага шөкер дип. Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ. Ләкин әлхәмдүлилләһ белән моны чагыштырып булмый, чөнки әлхәмдүлилләһ ул Аллаһка мактау, ансы телебез белән әйтелә. Ләкин шөкер ул, җәмәгать, Безнең гамәлебез белән күрсәтелергә тиешле. Күзеңә шөкер итәсеңме? Бер сорау. Әйе, күземә шөкер итәм. Ничек шөкер итәсең? Син шушы күзең белән Коръән укырга тиеш. Менә бу шөкер була. Күзеңне ярамаган нәрсәләрдән йом. Ялангачларга, шәрәләргә карама. Харам. Тыйды Аллаһ Тәгалә. Карамадың, тыелдың. Әйе, мин Аллаһ Тәгалә биргән күзгә шөкер итәм. Колагың белән гайбәт тыңлама. Кешене, кеше турында сөйләгәннәргә, кеше сүзенә игътибар итмә. Колагың белән Коръән тыңла, менә вәгазь тыңла, гыйлем ал. Менә бу шөкер итү була, җәмәгать. Колагыбызга шөкер итү. Кулың, кулың белән ничек шөкер итәсең? Садака бир, изгелекләр эшлә шушы кулың белән. Аякларың белән ничек шөкер итәргә була? Аякларың белән мәчеткә йөре. Гыйлем алырга бар. Мохтаҗларга барып булыш. Ягъни аягыңны Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен йөрет. Әгәр дә син кибеткә тәмәке алырга, аракыга барасың икән, бу шөкер булмый. Бу киресенчә, бу көферлек була. Бөтенләй кяферлек түгел, ә көферлек. Көферлек, неблагодарность. Син Аллаһыга шөкер итүче түгел, җәмәгать. Шуның өчен белергә кирәк. Шөкер итү галимнәрнең әйткән сүзе белән әйтсәк, ассызыклап, яхшылап истә калдырыйк. Шөкер итү ул, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итү, Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне Аның үзенә каршы эшләтмәү, аның үзенә каршы кулланмау. Сиңа Аллаһ Тәгалә иге-чиге булмаган нигъмәтләрен биргән. Без аны санап очына чыга алмыйбыз, санап бетереп очына чыга алмыйбыз. Шуңа күрә әти-әниләребезгә бирелгән нигъмәтләрне дә һәм үзебезгә бирелгән нигъмәтләрне дә исебезгә төшереп, кырыкка җиткәннән соң, Кырыктан узганнан соң шушы доганы кылырга тиешле булабыз. Һәм дәвамы. Вә ән әгъмәлә салихан тарда. Моны инде җәмәгать язмасагыз да була, бөтенебезнең дә Коръәне бар, Коръән э, бөтенебездә бар, ачтың, укыдың, карадың. Вә ан әгъмәлә салихан тарда. Әй Раббым, шулай ук мине илһамландыр, минем күңелемә сал нәрсәне? Изге гамәлләрне кылырга, изге гамәлләрне, Үзең кушканнарны кылырга, Үзең кушкан изге гамәлләрне кылырга, хәрамнардан тәүбә итәргә, Үзең ярдәм бир миңа диеп, насыйп ит миңа дип сорыйсың. Ә нинди изге гамәл? Изге гамәлдән шушындый изге гамәл, Тәрдаһу. Үзең риза булган изге гамәлләрне кылуларны насыйп ит, дип сорарга куша Аллаһ Тәгалә. Чөнки әгәр дә безнең кылган гамәлләребездән Аллаһ Тәгалә риза булмаса, аның ризалыгы өчен эшләмәсәк, аның турында әйттек инде, ихласлык булмаса адәм баласында, бүтән кеше өчен Кемдер күрсен өчен садака бирә, намаз укый, мәчеткә дә килә, мәҗлескә дә бара, Коръән дә укыткан була. Менә, ягъни кеше өчен, кеше ризалыгын өмет иткән өчен Аллаһ Тәгаләне кабул итми. Шуңа күрә үзең риза булган гамәлләрне кылырга миңа ярдәм бир дип сорарга куша Аллаһ Тәгалә. Вә ән әгъмәлә салихан тәрдаһу, үзең риза булган изге гамәлләрне. Вә аслих ли фи зуррияти, һәм минем балаларымның тәртипләрен, әхлакларын төзек кыл. Менә иң мөһим, җәмәгать. Үзебездән соң безнең балаларыбыз кала, оныкларыбыз кала. Минем балаларымны, минем оныкларымны зуррият, зуррия дип атала гарәп телендә. Минем балаларымны, миннән соң кала торган балаларымны әдәпле, әхлаклы кыл, аларны изге балалардан кыл. Әнә бая сөйләгән шушы кыйссадагы кыз бала шикелле. Ягъни кыз бала, ир баламы, әти әнисенә менә шушындый үзенең изге гамәле белән юл күрсәтүче, шулай ук анарга дога кылучы, ахирәтне искә төшерүче шушындый изге бала булырга тиешле. Әгәр бездән соң, җәмәгать, балаларыбыз бозык булсалар, Алла сакласын, аларның гөнаһлары өчен безгә дә барып торырга мөмкин, безнең, әгәр дә без аларга риза булып калдырган булсак. Шуның өчен өйрәтергә тиешле без балаларыбызны әхлаклы булырга, Аллаһ кушканнарны үтәргә, тыйганнарыннан тыелырга, изге гамәлләр кылырга, Коръән укырга, тәсбих әйтергә, дога кылырга. Һәм сорыйбыз, Ва аслих ли, аслих. Менә бар гамәлун салих, изге гамәл, бар дога. Аслих ли, минем балаларымны төзек кыл, изге балалардан кыл, дип сорарга куша Аллаһ Тәгалә. Инни тубту иләйкә, мин сиңа тәүбә кылдым. Мин сиңа тәүбә кылдым, бөтен гөнаһларым өчен. Белер-белмәс, белмичә, белеп, үз ихтыярың белән, эшләгән гөнаһларыма тәүбә кылдым, туктадым бу эшемнән, дип әйтеп, ул инде элек тә бәлки тәүбә кылгандыр, ләкин бу вакытта инде ул җәмәгать ныгытып тәүбә кылырга тиешле. Моннан соң да азып-тузып йөрү, гыйбадәтсез, намазсыз, уразасыз, зикерсез, тәсбихсыз, тәрбиясез булып йөрү, бу инде, җәмәгать, акылга сыймый торган нәрсә икәнлеген Аллаһ Тәгалә аңлата. Тәүбәгә кил, ди. Тубту иләйкә. Тәүбә нәрсә дигән сүз? Тәүбә ул кайту дигән сүз. Ягъни, кайт Аллаһ Тәгаләгә, үзеңнең сыен Аллаһ Тәгаләгә. Гөнаһларыңны ташла да Аллаһ Тәгаләгә кайт. Ягъни күңелең белән Аллаһ Тәгаләгә кайт, Аллаһ Тәгаләдән сора гөнаһларны гафу итүен. Инни тубту иләйкә вә инни минәл муслимин, һәм мин мөселманнардан, ягъни ислам динен кабул иткәннәрдән, мөселманнардан, мин татарлардан, мин гарәпләрдән, мин үзбәкләрдән, казахлардан, таджиклардан түгел, мин мөселманнардан. Нәрсә дигән сүз ул мин мөселман? Мин мөселман дип күкрәк киереп, тәмәкең авызыңа кабып йөрү, Бу мөселманлык түгел. Мөселман ул Аллаһка тапшырыла торган кеше. Мин үземне Аллаһка тапшырдым. Ягъни мин сиңа тапшырылдым. Мин синең әмерләреңне үтәргә әзермен, ни кушсаң да, мин шуңа әзер, Раббым, мин мөселман дип әйткән сүз була. Ягъни, әсләмту, Ибраһим аләйһиссәлам, Ибраһим пәйгамбәр әйткән сыман, әсләмту ли Раббил галәмин. Мин бирелдем, тапшырылдым. Урысча инде покорился, покоряться итү, бөтенләй тапшыру, үзеңне тапшыру була, җәмәгать. Менә бу дога, бу безнең дога кылу, безнең гадәткә керергә тиешле, өйрәнергә тиешлебез. Рабби, әүзигъни ән әшкура нигъмәтәкәлләти әнгамтә аләйя вә аля валидәйя вә ән әгъмәлә салихан тәрда вә аслих ли фи зуррияти инни тубту иләйкә вә инни минәл муслимин. Әгәр дә Коръән битеннән карасак инде, өч бит, өч юл яки ике юл ярым чамасы дога. Ләкин бу безнең һәрберебез инде кырыктан узганнарга, кырыкка җиткәннәргә инде дога һәр көнне кылынырга тиешле дога, җәмәгать. Ә инде, әйткәнемчә, кабатлап әйтәм, әле без, минем кырыкка хәтле вакытым бар, кырыкка җиткәч тәүбә итәрмен, диеп әйтү дөрес булмый, чөнки Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә инде балаларга да хәтта ун яшьләре тулганнан соң намазларны калдырмаска кушкан. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Җиде яшендә балаларыгызны өйрәтегез намазга һәм ун яшьләрендә инде алар калдырмасыннар, әгәр дә тыңламасалар, ул вакытта чыбык күрсәтсәгез дә, чыбык белән куркытсагыз да ярый, дип әйтеп калдырган җәмәгать. Шуңа күрә бу инде 40 яшьтә инде кырт кисеп Тәүбәгә килә торган һәм үзеңнең үткәннәрең турында уйлап, тәүбәгә килә торган вакыт, чор җиткәнне аңлата. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы, изгелекләр белән үткәрә торган гомерләр насыйп кылса иде. Сүбхәнәкәллаһуммә вә бихәмдик, әшһәдү ән лә иләһә илля әнт, Нәстәгъфирука вә нәтүбу иләйк. Әссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.